Здесь у нас просто показуха. Вот просто мен свое мнение говорю. И мен анда болдым, и вот күн сөшінде жауап бермеймін, но біздің өзің бик күшті өйді. Сенің тұрмышта бик көп сынаулар болды. Менә сен депрессияларға китмәс өчен нәрсәләр эшлисең? Әйтеме бір сер, қазір антидепрессанттарда. Сиңа моны врач язып бирде. Прямо врач язып берді, прямо өттім полный чекап, панические атаки до потери сознания, нервной системам уже все. Бик көп жауап үстіме алдым. Все-таки хатын қыз. Елмайып қына беремін, сіз бит білмейсіз, үйде мен нешегеймін. Қой бір кішілеріне ятып еларға да мүмкін емес. Паничкалар тұтып, скорыйлар шақырып. Шуңа көрә менә хәзер антидепрессанттар назначили шундый рәхәт. Кирәк икән нервный системаны ишетергә. Ромашкалар да ишетеп, монда обычно успокаивать юк ярамый. Психотерапевт әйтте, у тебя нервные клетки опустошены. Их надо заполнять, их надо лечить. Медикаментозно, не надо самолечением заниматься. Эльмира, синең бит инде менә бүтән концерт киемнәрең ялтыр-йолтыр ташлардан, пайеткалардан. Үзгәртеп карыйсың килмиме стильне? Юк, мне нравится. Әйтәләрме шулай син саескан кебек? Сороками, я сама признаюсь. Дуслар, миннән качалар. Ничек концерт әйдәгез әле, әйтегез әле. Отлично. Сез бит Эльмираның ярый поклоннигы. Әйе. Кайсы җырларын яратасыз? Бүтән җырында үзенне гырак яратам. Ул бит елан быел бит. Ошаган ул. Иң яхшы образ бүгенге концертта карагыз әле, нинди каурыйлар. Бу нинди каурый? Тавык җыным бу? Юк, кызнык. Концерт турында әйдә бер-ике фикер дә. Баба уйлам икән, тукай битерде. Төш юк? Юк. Бар Аллаһка шөкер төшләрем. Үземнеке булды. Төш хөкүмәтнекеме? Аллаһка мәҗбүр итәсез бит. Концерт бик әйбәт. Вау, карагыз инде. MC Солнце светит, да? Кстати, да, вот видишь, Ничек концерт? бомба. Сексуальная вообще. Сексуально? Ошо инде, да, Эльмира? Ошо, концерт ошо. Эльмира тоже ничего. Концерт башланырга 5 минут. Эльмира концерт алган. Сөйләшми дә шулай бит. Үзең тыгызмышланырга керек. Вообще концерт башланыр алдыннан үзеңне үзгә карап үзеңне Эльмира сиңа уңышлар. Кабатланмый узган гомер кайтмый юл. Кадрене белеп яшик җаным һәр минутының бергә вакыты. Гомер